Я счастливый человек. Ни с чем плохим я не сталкиваюсь. И другим того же желаю. Коррупция белән бердә очрашканым булмады. Юк дип саныйм. Ришвәтчелеккә каршы көрәш максатында 2 ел ярым элек район советы бинасында эленгән ышаныч тартмасына бер генә хәбәр дә, сорау да салынмаган. Айга бер тапкыр тартманы ачып, тиешле журналга тамга кую район һәм шәһәр башлыгының коррупциягә каршы тору буенча урынбасары Федор Терентьев вазифасында. Нурлатлылар коррупция фактлары турында аноним хәбәр җибәрү яклы түгел. Район җитәкчесенең шәхси кабул итү көннәрендә аңа бу хакта җиткерүчеләр күп ди Федор Юрьевич. Хәер, тартма турында белмәүчеләр дә булырга мөмкин. Тартмаларның дәшмәвендә без журналистларга, иҗтимагый оешмаларга, районда коррупциягә каршы эшчәнлек алып баручы, хокук саклаучы органнарга да дәгъва урынлыдыр. Халык арасында аңлату эшләре аксый төшә. Республиканың Кама-Ор ягы зонасы районнары вәкилләре катнашында Чистай шәһәрендә узган семинар киңәшмәдә сүз нигездә шул хакта барды. Төп фикер ришвәтчелек дип аталучы золымны хакимият органнары, мәгълүмат чаралары, җәмәгать контроле бергә эшләгәндә генә җиңеп булачак. Одной из наиболее важных мер по борьбе против коррупции называют повышение информированности и правовой грамотности населения. Безнең илдә халык үз проблемаларын хәл итү өчен кемгәдер төртергә өйрәнгән. Әнә декабрь аенда Казан шәһәрендәге район комиссариатларының берсендә бер табибны 170 мең сум ришвәт алганда эләктергәннәр. Мондый очраклар хакында даими сөйләп, язып торалар. Җыенда әйтелгәнчә, бүген коррупция тормышыбызга шул кадәр тирән үтеп кергән ки, хәтта ул дәүләт куркынычсызлыгына ук яный. Ришвәтчелеккә бәйле җинаятьләр ниндидер эшчәнлеккә рөхсәт документлары бирү юнәлешендә, эшмәкәрләрне тикшерү органнарында, бюджет акчасын үзләштерүдә еш күзәтелә диелде утырышта. Ответственности включены 30 государственных гражданских муниципальных служащих, среди которых руководители исполкомов муниципальных районов. Дисциплинарной ответственности привлечены 5 лиц, занимающих государственные должности в республике, в том числе это 4 министра. И один из них на уровне заместителя премьер-министра. Поэтому говорить только о том, что противодействие коррупции идет только на среднем и низшем уровне, это будет не совсем корректно. Республикада җир участокларын рәсмиләштерүдә закон бозган. Авыл хуҗалыгы өлкәсендә максатчан кредитлар алуда ялган документлар биргән өчен җәзага тартылучылар да шактый. Узган 2013 елда республикада коррупцион характердагы 1200 җинаять ачылган. Язгы һәм көзге чакырылыш, бердәм дәүләт имтиханнары тапшыру, югары уку йортларына укырга керүчеләрендә ришвәт белән бәйле хәлләр алу төртүләр аеруча ешая икән. Журналистларны алар турында кыю һәм деталь итеп язарга һәм сөйләргә чакырдылар. Потому что проблема как раз состоит чаще всего в том, что в погоне там за этими цифрами, отчетами и прочими мы в принципе не даем полезную информацию. И вся работа превращается у нас в формальность. Коррупциягә каршы көрәшүдә хакимият органнарына йөкләнгән вазифада саллы дип билгеләнде семинарда. На этом семинаре, который проводится совместно со средствами... Масса күләм мәгълүмат чаралары һәм җәмәгатьчелек вәкилләре катнашында үткәрелгән семинарда безне кызыксындырган мөһим мәсьәләләр каралды. Бу коррупциягә каршы көрәштә кешеләрне берләштерүгә һәм җәмгыятьтә коррупция күренешләренә карата негатив мөнәсәбәт формалаштыруда ярдәм итә. Совместной борьбы. Страна-то наша какая, с какими ресурсами? Безнең ил зур ресурслы, иң бай ил. Коррупция күп нәрсәгә аяк чала. Әлеге күренешне бетерүгә ирешсәк, илебез тагы да алга китәр иде. Нурлатта муниципаль район башлыгы каршында коррупциягә каршы комиссия эшли. Аның утырышлары план нигезендә уза. Район хакимияте, район башкарма комитеты, авыл җирлекләре биналарында ышаныч тартмалары эленгән. Ришвәтчелек белән бәйле шикаятләре, гызырлары булган райондашларыбыз үз хәбәрләрен шунда салсын иде. Аноним хатлар да карала. Коррупциягә бәйле сораулар белән 206-34 телефоны буенча шалтыратырга мөмкин. Шуны истән чыгармаска кирәк. Ришвәт алу шул ук вакытта аны бирү дә җинаять санала.